4 октябрь günü Балташ муниципаль районы җирлегендә Бишек туе дигән бик зур чара үтте. Моны безнең Балташ районының мәгариф бүлеге Аккалфак иҗтимагый оешмасы белән берлектә, гомумән хакимият белән берлектә үткәрелде. Аның максаты балаларга бишек җырларын өйрәтү, бишек җырлары белән балаларга әхлак тәрбиясен иңдерү, балаларга татар милли халыкка якын булган җырларны якынайту. Һәм шушы максаттан алар 1 ел буе бәйге үткәрделәр. 1 елгы бәйге инде ул һәр яслы бакча шушы бишек туена әзерләнеп, үзенең һәрберсе үз сценарийсы белән әзерләнеп, һәм инде комиссия төзелеп, ул комиссия һәр яслы бакчада булып 8-ен сайлап алды. Менә шушы бишек туенда шушы 8 яслы бакча балалары үзләренең тәрбиячеләре белән бергә чыгыш ясадылар. Инде залга җыелучы халыкка килгәндә, гомумән залда бик күп кунаклар чакырылды иде. Ул инде бөтен районның яслы бакчасы хезмәткәрләре, аннан 9-нчы, 10-нчы, 11-нче класс кызлары, Җәлил хәзрәт, гомумән ул безнең Татарстан Республикасының баш казые. Һәм менә шушында килгән кунаклар арасында да һәм гомумән Җәлил хәзрәтнең әйтүе буенча да шушындый чаралар күпләп үтсә, иманым камил, менә шушы безгә татарның миллилеге гомумән балалардан ук шулай нигезле итеп салынып барса, бер вакытта да безнең татар халкы югалмас дигән фикер ишетергә туры килде. Һәм инде һәрбер җирлеккә шушы үткәрелгән бишек туен, аның сценарийларын җибәр, һәрбер җирлектә үткәрергә кирәк. Ул региондамы, чит илдәме, үзебезнең Татарстанмы дигән бездә шундый фикер уянды.